Тапшыруыбызны дәвам итеп, экраннар алдына Иске Атлаш авылында гомер кичерүче хөрмәтле милләттәшебез Тәүхидә Абубәкәр кызы Рахманкулованы чакырып алабыз. Бүген ул үзенең 84 яшьлек олы туган көнен каршылый. Шушы гомер тантанасы белән ихластан аны сеңелләре Рауза балалары белән, Мөнирә улы белән, Расимә, Толик балалары белән, Энесе Каюм, тормыш иптәше Роза балалары белән котлыйлар. Иске Атлаш, Карсун, Инза, Саратов, Тольятти шәһәрләреннән килгән барча изге теләкләрне дә мин укып китәм. Әниебез урынына калган бик кадерле һәм якын булган кешебез Газиз апабыз 1936 елның 31 августында Коломенда дөньяга аваз сала. Гаиләдә иң өлкәне Әҗәр безнең әниебез була. Абысы Якуб һәм өченчесе апабыз Тәүхидә. Кызганычка каршы апасы, ягъни безнең әниебез бик яшьли үлә. Ә инде абысы берничә ел элек шулай ук вафат булды. Шуңа да Тәүхидә апабыз ишле гаиләбезгә уртак әниебез сыман калды. Бары 7 яшь булган чакта алар Иске Атлашка күчеп кайталар. Башлап авыл мәктәбендә, аннары Иске Мастяк авылы мәктәбендә белем ала. Күпчелек авыл балалары сыман ук мәктәптән соң ул колхозга эшкә урнаша. Ул төзүчелектә дә, аннары промкомбинатта да лаеклы ялга чыкканчы эшли. Кирпич сугышы, тегүче дә булды гомер барышында. Бер эштән дә курыкмаган апабыз гаиләсе иминлеге өчен җиң сызганып хезмәт куйды. 1956 елда апабыз Кәмил Үмәр улы Рахманкулов белән гаилә коралар. Гомер барышында татулыкта һәм мәхәббәттә 4 балаларын үстерделәр. Акыллы һәм тәртипле булып үскән сабыйлары бүген инде үз тормышлары белән яшиләр. Тәүхидә апабызга 6 онык һәм 6 оныкча да бүләк итеп өлгерделәр. Зур кызы Рәфиқа Масеевкада, икенче кызы Наҗия Челябинск шәһәрендә, кечкенә кызы Флора Тольяттида яшиләр. Еракта торсалар да бик еш кунакка киләләр. Газиз әниләренә ярдәм итеп, хөрмәт, мәрхәмәт күрсәтеп яшиләр. Кадерле апабыз, гомеребез барышында син безгә үрнәк өлгесе булдың. Һәр җитди адым ясаганда башлап синең киңәшеңне тыңлый идек без, һәм бүген дә таң калабыз. Синең бер кайчан да ялгышкан чагың булмады. Никадәр синдә дөньяви тәҗрибә, акыллылык булган. Якыныбыз безнең. Гомерләрне кемгә күпме шикләгәнен тик бер Аллаһы Тәгалә генә белә. Шуңа күрә хәзер инде бу матур вакытыбызда шушылай Аллага шөкер кылып, тыйганнарыннан тыелып, туры юл белән барып, бергәләп матур гомер итик. Бел, кайда гына булмыйк без. Безнең гаиләләр дә сине нык хөрмәт итеп, яратып, сагынып яшибез. Рөхсәт ит бүген шундый олы туган көнең белән котлап, тыныч, саулыклы, иманлы, гыйбадәтле гомер теләргә. Бала оныкларыгызның рәхәтен тоеп, матур гомер итегез. Апабызга бүген 84 яшь. Бу бик олы туган көн. Бар галәмгә рәхмәт әйтеп, теләк кабул иткән көн. Бездән теләк сиңа саулык, калганы бит бар инде. Сиздермичә әкрен генә матур картлыгың килде. Бел, кадерлем, сине бит без нык яратып хөрмәт итәбез. Бүген менә бәйрәмеңә чакырмыйча килеп җитәбез. Әгәр сагыш баса калса, апабыз шалтырат киләбез. Бүген бәйрәмеңне бизәргә матур җыр бүләккә бирәбез. Кеше гомере бик кыска мәл сыман. Үтә дә шул, китә дә бара. Адәмнәрнең артларыннан бары салган тирән эзләре кала. Саулыклы бул, иманлы бул бер ук. Син бит безгә бигрәк кадерле. Иң дә якты, күңелле син апа. Иң дә инде йомшак бәгырьле. Хөрмәтле Тәүхидә Абубәкәровна, бар изге теләкләргә дә ихлас күңелдән кушылып, бүләккә матур җыр юллыйбыз. Кабул итеп алыгыз. Берәүләр яралый, берәүләр давалый. Кемнәре юк якты дөньяның. Җаннарыма дава, белеп тоеп яшәү. Туган якта апам син барын. Апам, апам, әнкәй кебек апам. Арада берәү булгансың. Туган яктан җылы җилләр исә.
шул җилләрне тоям кайта китә. Син бар апам анда, син барсың, син бар апам минем, син барсың. Суга түгел уңга, салып жайла юлга, туганлыкны аклый, саклыйсың. Түккән көчләремне, күреп эшләремне, канатларымны үстерәсең. Апам, апам, әнкәй кебек апам, арада бер-берәү булгансың. Туган яктан җылы җилләр исә, шул җилләрне тоям кайта китә. Син бар апам анда, син барсың, син бар апам минем, син барсың. Туган нигеземнең яклап сайрар кошы, китмәс кошы минем күңелемнең. Абыйлардан артык җизнәм тигезендә, бирсен Алла гомерләреңне. Апам, апам, әнкәй кебек апам, арада бер-берәү булгансың. Туган яктан җылы җилләр исә, шул җилләрне тоям кайта китә. Син бар апам анда, син барсың, син бар апам минем, син барсың. Апам, апам, әнкәй кебек апам, арада бер-берәү булгансың. Туган яктан җылы җилләр исә, шул җилләрне тоям кайта китә. Син бар апам анда, син барсың, син бар апам минем, син барсың. Син бар апам анда, син барсың, син бар апам минем, син барсың.